Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген басма матбугатның, бигрәк тә хосусый матбугатның хәле турында сөйләшәчәкбез. Минем кунакларым танылган журналист, безнең газетаның хуҗасы, аның баш мөхәррире Илфат Фәйзрахманов һәм язмыш чагы Адашкан мәхәббәт, Ясминә кебек гәзитләрне нәшер итүчеләрнең берсе, шулай ук танылган журналист Лилия Сөнгатуллина. Хәерле көннәр. Хәерле көн. Исәмсез. Ничек хәлләрегез? Беренче саныгызны нинди тиражлар белән чыгардыгыз һәм гомумән исән калдыгызмы? Үзегез исән калдыгызмы? Гәзитләрегезнең хәле ничек? Шуннан башлыйк әле. Бүгенге көннән зарлансам, Ходай урыр. Без бик канәгать, менә егетләр белән дә сөйләштек. Без бит инде акчарлак, Ирек мәйданы бер төрлерәк басмалар, алар белән дә сөйләштек. Алар да бик канәгать. Мин көз көне анализларга куркып, якын килергә куркып тордым. Әле күптән түгел генә шушы 1-2 көндә генә анализладым. Безнең тиражлар кимемәде диярлек. Ул кимеү инде ул мондый шартларда бүгенге вазгыятьтә куркыныч түгел. Мәсәлән, мин төгәл сандарымны әйтә алам. Узган елга караганда без якынча 500-гә кимедек. Ләкин ул әле шик түгел, чөнки өлгермәгән кешеләр бар. Алар январь аенда, февраль аенда біз ул шикне узачакбыз. Без кимемәячәкбез. Элеккегә дәрәҗә җитәчәкбез. Менә январь саны декабрь санына караганда 168 данага кичә кимерәк тираж бирдек. Димәк, без әйбәт мондый шартларда без бик каты курыккан идек. Хәзер кешенең кайгысы матбугат түгел, газета түгел, кыйммәтчелек, авыру, пандемия, проблемалар кеше хәзер бик теге психик яктан нервлар бик какшады безнең хәзер монда чынлап та вазгыять бик катлаулы бит. Бәлки киресенчә менә шушы вазгыять бераз гына ярдәм дә итәргә мөмкиндер, әйме басма матбугатка. Акча инде, акча җитмәүчелек булачак, бар киләчәктә дә булачак әле ул. Менә уку, каяндыр юнрәк мәгълүмат аласы килү, гел ниндидер паника гына түгел, менә тынычландыручы дип әйтим мин инде, гәзит шундыйрак әйбергә әйләнмиме ул мондый вазгыятьтә? Бүгенге бу вазгыять кенә түгел, безнең бит хәзер менә Лилия минем белән килешер, конкуренция бик көчәйде. Хәзер менә дәүләт матбугаты да интернет шелтәрен бик каты, хәзер интернетта кемнәр генә юк. Һәрбер җырчының үзенең блоглары бар. Ул бит тоже мәгълүмат чарасы дип әйтергә мөмкин. Ул аны бит урыслар укымый, ул татарча блогларны татарлар укый. Алар кая гына өлгерсен. Безнең гәҗитне укысынмы, Лилия гәҗитләрен укысынмы, әле шул блогларда артистларның гайбәтен укысынмы. Шуңа күрә әлбәттә аның сыйфаты турында башка мәсьәлә. Ләкин ул менә вазгыять белән, конкуренция белән барыбер да сыйфатлы контентның аның киләчәге бар. Алар ул югалмый, чөнки без Роскомнадзор алдында да, законнар алдында да җавап тотабыз. Тегеләргә караганда һәм без һәрбер хәбәребез өчен җавап тотабыз. Аның өчен без гарантия бирәбез һәм аның хаклыгына, дөрестлегенә. Шулай булгач, барыбер да дөрес мәгълүмат ирештерүгә ихтияҗ һәм дөрес мәгълүмат алуга ихтияҗ бар булачак. Менә шушы пандемия турысында гына да нинди генә мәгълүмат блогларга кирип китсәң, нинди генә мәгълүмат юк, нинди генә академиклар, нинди генә киңәшләр бирмиләр. Аларның исемнәрен дә, вазифаларын да белеп булмый. Дөрес мәгълүматны бары тик менә халык, менә рәсми рәвештә теркәлгән, рәсми рәвештә эшләүче законнар каршысында җаваплы мәгълүмат чараларыннан гына ала. Рәхмәт, Илфат абый. Лилия, сез ничек чыктыгыз? Әйтеп кит әле, сез бүген ничә гәзит чыгарасыз? Һәм аларның тиражлары якынча күпме? Менә бүген Татарстанда, Казанда 32 градус, 35 градус әйме. Бөтенебез өйдә утырабыз, чәй эчәбез, кыймаклабыз. Тагын кеше нәрсә эшләсен? Әлбәттә ул чәйләрен эчкәч, гәзит укый башлый. Әйме? Ул гәзитка барып ябыша. Телевизор туйдырган, кырыйда радио быкырта утыра, кулда гәзит була. Кеше гәзит укый. Шуңа күрә минем шушы хәлләр башлангачтан ук, әйме, карантиннар башлангач, мартта, февральдә ук шундый аңладым. Тиражлар кимеме түгел, ортачак киресенчә. Әйме, ортачак. Нәкъ минем әйткәнчә килеп чыкты. Кеше карантинда
үйде отыр, аған енді жылылық керек, аған көңіліне енді yoқтылық керек. Шулай бит инде Эльвира. Менә уйлап кара, кеше үйдә утыра, ул телевизорга кадалып утырмый бит инде. Ул аны өйгә бикләп куйдылар. Кеше бит инде дивана шикелле һаман телевизорга тәүлек буена карап утыра алмый. Конечно, гәҗит алачак, гәҗит укыйчак. Һәм әйткәнемчә, нәкъ шулай килеп чыкты. Менә безнең 4 татар гәҗите, әйме? Без адашкан мәхәббәтем исемен алыштырдык. Безнең ул Ясминәгә әйләнде. Адашкан мәхәббәтем әйләнде безнең Ясминәгә. Һәм шул тиражлардан башлык мәхәббәтебез 4 гәҗит. Ясминә язмыш кочагы, безнең авыл гыйбрәтханә. Айма? Ясминә сразу безне выстрелил, сразу бүтән кеше яратып кабул итте аны. Ясминә менә беренче сан чыгардык 30,900 тираж белән. Чөнки адашкан мәхәббәтемнең үзенең армиясе бар иде, без аңлатып килдек, әйме, менә шушы адашкан мәхәббәтем безнең әйләнә Ясминәгә дип. Бик кызыклы, бик тәмле газета, анда берничә нөхбарнух юк. Шуңа күрә монда 3000 сату булса, калганы бар тик язылу, подписка буенча җыелган соннар бу Ясминәнең, әйме? Вот. Киттек язмыш кочагына. Аның да артты подпискасы, ул иде 20,000 шамасы, 22,000 шамасы, 21,000 шамасы. Ул чыга менә хәер. Безне 24,000 булып. Айма? 24,000. Анасын безнең авыл гыйбрәте 12,000 шамасы, гыйбрәтханә нәкъ шулай 12,000 шамасы. Монда һәрберсенә 2,5 сату кергән шушы сонга. Сату, подписка ул бар шул мәгълүмат битен тарала, бар татар халкының кулына барып ирешә. Әйме, шулай булгач 12,000 дип әйтеп була безнең авыл гыйбрәтханә 12,5 инде. Шулай итеп без кушып карасак, шушы 4 гәҗит безнең 78,000 тираж белән 78,000. Әйме, һәм мен уйлыйм бит 78,000 гәҗит таралган икән, ул бит семьяда, гаиләдә бит 4 кеше, 5 кеше. Менә шуннан шутла. Ул 300,000, 400,000 кеше аны һичшиксез укый. Уларны күршесенә бирә, туганына бирә, безнең хәтта төргөкләргә төреп, тараталар, Төмәнгә җибәрә, Мәскәүгә җибәрә, әйме, туганнарына шалтыратар безгә. Менә Сочидан шалтырата бер байма. Менә миңа ярты белән җыяда кодагыем җибәрде, анда посылка бәйләгәндә төреп җибәрде, шул сумкага салып бәренҗеләр белән бергә инде, әйме. Ул бит 300-400 меңгә калмый тарала ул. Шулай итеп, мин рәхәтләндереп әйтәләм, безнең шушы 4 газетаны һәрбер сан укый 500,000 кеше. Укый, ни укымасын, әйлән сакыйлар, шырмаларда ята, мунчада ята, әйме, теге ирандларда ята. Кеше менә безнең бит ул китап шикелле. Җыела да ул, әйме. Тәмләп аны көтү көткәндә укып утыра. Бер абзый шалтырата, менә көтү көткәндә. Не, менә синең газетларны укып утырам, мин син фейк дип уйлаган, телефонда сөйләшмисеңдер дип әйтәм. Менә фейк түгел, менә сөйләшәм дип бер сәгать лыгырдадык инде. Шундай китап шикелле, искерми торган кызыклы, тәмле тормыш турында язмалар, хикәяләр. Әле менә Facebook'та Лилия сез дә катнаштыгыз, әйме? Рауль Сабыр язган иде. Татарстан яшьләре заманында 250,000 экземпляр белән чыкты дип. Менә аннары санап та карадык. Менә сезнеке генә 78,000 гәзит чыга. Акчарлык, ирекмәйләр үзләре 40,000-гә якын чыгалар. Әле моннан тыш интернет бар, әйме? Моннан тыш башка дәүләт басмалары бар. Юлдаш, безнең гәҗит, аларны менә санасаң, ул 200,000-гә кимендә барып баса. Һәм әле халыкның игътибарын җәлеп итәргә 100 телевизия каналы бар. Социаль челтәрләр әллә нәрсәләр бар һәм шул әйбер белән тәңгәл дип әйтергә була. Тәңгәл, шул 500,000 халык бер кая китмәгән, татар халкы молодец, укый, аны һәр вакытта ихтыяҗы бар, әйме? Укыйлар. Менә быел беренче мәртәбә без Нижгар каталогына кирдек, әйме, Нижнаур каталогына кирдек. Шундук җыелды тираж. Көтеп кенә торалар, төрле төбәктә көтеп торалар. Шуңа мин шулык Татарстан эшләре хезмәткәрләренә әйтәм, нишләпсез башка төбәк каталогына кирмисез, көтеп тора. Татар халкы һәрбер газетаның үз укучысы бар. Менә Илфат абыйның да, Раифның да, Акчарлакның да, безнең дә һәрберсенең үз укучысы бар. Раиф әйтә, бөтенебезгә җитәчәк, бөтен газетаны көтеп торалар. Менә татарча язылган, теләсә кайсы газетаны, китапны татар халкы укырга яратучы татар халкы әйме ул йотлыгып көтеп тора. Ник күбрәк җибәрмисең, ник күбрәк чыгармыйсың? Тек бу ник тагын яңа газет чыгармадым дип көтеп торалар. Шуңа күрә мин бернинди паникага бирелмәсен, бетәбез. Нәкъ шул Рауль Сабыр язган 500,000 халык матур гына көтеп утыра гәҗит. Укыйлар, татар халкы молодец, бер кая китми ул. Беләсезме? Россиядә татар матбугаты иң алдынгы башка милләтләр белән чагыштырганда татар телендәге иң күп санлы басмала
Аннан соң, менә Татарстандагы матбугат чаралары турында гына сөйләгәндә дә, ничә урыс матбугаты ябылды. Урыс матбугатының хәле менә шушы пандемиядә тагын да мөшкилләнде. Татар матбугаты яши. Татар укучысы укый ул, аның укучысы югалмады. Без дөресен әйткәндә, мин гел әйтәм, хәзер гәҗитләр саны бик күп. Һәр авыл өчен аерым гәҗит чыгарырга мөмкин дигәндәй, сәламәт конкуренция, үзара ярышабыз, сәламәт булса конкуренция. Без сыйфатлы контент биреп, сыйфатлы укучыбызны тәрбияли алабыз. Шуңа күрә теге матбугатның хәле мөшкел, бетә дип әйтергә бүген әле бик иртә, ул бер кайчан да бетмәячәк. Яшәячәк, аның өчен чит илгә чыгып карарга кирәк. Менә сезнең Прагада гына да игътибар итсәгез, анда кагаз газетаны укыячаклар бит. Лилия бая әйтеп китте, телевизор карамыйбыз дип. Дөресен дә, ул минем генә нием түгел, мин бөтенләй телевизорны карамыйм. Һәм хәтта балалар да карамый хәзер телевизордан күчә, телевизордан читләшә, телефонга күчә, ләкин телефонда да туячаклар. Барыбер да кыштырдап торган гәҗиткә краскасына буяла укуда ни тора инде ул. Әйе, әле бер карап утырган идем кичәгенәк New York Times'ның да тиражлары артуга таба бара икән соңгы 1-2 елда. Wall Street Journal кебек гәзитләрнең дә соңгы елларда басма тиражлары артуга таба бара икән. Чөнки кире ниндидер бер кайту бара. Илфат абый әйттегез, татар матбугаты үсеш алган дип. Менә чынлап та мин аны бер феномен дип саныйм. Бигрәк тә менә бу хосусый гәзитләр белән караганда башкорт телендә дә бер хосусый гәзит тә юк бүгенге көндә. Бар иде анда Азна чыгып килә иде. Ул да Атна һәм Неделя белән бергә чыкты. Ягъни табышны ул башкорт теле белән генә алдыра алмады дип әйтим инде. Марида да юк, Чувашта да юк, әле Кавказдан танышлар белән сөйләшеп утырган. Бездә милли телдә хосусый гәзит юк. Бездә бит бик күп. Безнең ни белән, менә шушы әйберләр белән чагыштырып караганда Икенче феномен да бар. Безнең гәҗитне ачкан вакытта мин бит инде теге хикәяләр, шундый проза әсәрләре иҗат итсәм дә, гайбәт дәрәҗәсендәге әйберләрне яза белмим. Мин сәясәтче, сәяси күзәтүче. Мин телевидениедә шул сәяси проблемалар белән кайнадым. Миңа гәҗитне ачкан вакытта татарга сәясәт кирәкми аңа. Аңа җырда бию һәм шушы гайбәт кенә кирәк дигәннәр иде. Һәм бик аптырадылар, син жүләрме диделәр. Ләкин Аллага шөкер, гәҗит чыкты. Аның аудиториясе бар. Әлбәттә, 40-50 мең аудитория җыярмын дип мин бер кайчан да өметләнмәдем дә һәм өметләнмим дә. Ләкин билгеле бер контент, интеллигенция укый ала торган һәм сәясәткә битараф булмаган, безнең вазгыятькә битараф булмаган бер контент һәр вакытта да булачак, бар һәм алар безне укыйлар. Шуңа күрә татарда менә заманында әллә нинди ятсыз газеталар да чыкты, әллә нинди нәрсә дигән исемнәрен дә оныттым инде. Әллә нинди аларны да якладым. Чөнки алар да булырга тиеш. Төрле дәрәҗәдәге матбугат чарасы булырга тиеш. Бүген ул әллә нинди шушындый ятсыз гәҗитләрне укырсыз, иртәгә ул нормаль гәҗитләргә күчер. Ул бит бары татарча укысын дигән теләгем гамәлгә ашсын. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Бер вакытны матбугат хуҗасы Данил Сафаров әйткән иде, хәзер бутиклар да саргая башлады дип. Хәтерлисез микән? Дәүләт гәзитләре үзләрен бит инде алар бутик һәм хосусыйлар алар масс-маркет дип тәкъдим итәләр инде, әйтәләр иде, атайлар иде, саныйлар иде. Менә хәзер карыйсың барыбер ватаным да җиңелчә, Шәһрине дә әйтәсе дә юк инде Шәһри Казан, ул гомумән элекке кәйф ничек әйләнеп бара. Сез ничек уйлыйсыз? Ул халык иярергә тиешме гәзитләргә яки киресенчә гәзитләр ияртеп барырга тиешләрме халыкны? Өйрәтергә тиешләрме? Дәүләт гәзитләре булса да бәлки. Беләсезме, бер кайчанда халык көлә дип, мин сәхнәдә дә бераз йөргән кеше, артистлар тирәсендә дә йөргән кеше, сәхнәдән халык көлә дип, ниндидер ятсыз әйберләр күрсәтеп, борын сөңгереп күрсәтеп, ниндидер пычрак әйберләр күрсәтү, ул бер дә матур түгел. Ул түбәнлеккә төшү. Татар эстрадасы да югары зәвыклы әйбәт булырга тиеш. Әгәр дә халык бүген аңлап бетерми икән, ниндидер синең әсәреңне, анда газетаңны бакча башыннан әйләнеп керергә кирәк дип саныйм мин. Чөнки бакча башына әйләнеп керәсең, капкадан түгел, турыдан түгел, һәм анда әйбәтләр белән итеп аңлатып, менә бу тәрбияләү дигән сүз дип кабул итәм моны, чөнки халыкка аны бит, мәсәлән, мин концертларга йөрергә яратмыйм.
Менә барсам да, анда шунча мәгънәсез ниндидер юмор дип атала башлаган, атарга тырышкан ниндидер мәгънәсез әйберләр башлана икән, мин чыгып китәм. Һәм әле менә авылымда концертка килештә бер исемне әйтмим инде. Бер артист сәхнәдән чыгып ниндидер ымлыклар, ишарәләр белән ятсызларча халыкны көлдерә башлагач, мин чыгып киттем дә шуннан соң Инстаграмга яздым, инде мен әйтәм, бер дә матур түгел, булай сәхнәне пычратырга ярамый дип. Менә шуңа күрә әлбәттә тираж да кирәк, барысы да кирәк. Менә безнең гәҗиттә без әзрәк саргаерга дип бер сәхифә ачкан идек. Йолдызлар яңгырымы шунда, йолдызлар нишәбәтәме шунда, ниндер исемен дә оныттым инде. Безгә протестлар китте, безгә шалтыратулар китте, газетага язылмыйбыз дип. Бу аның бит менә аудиториясе дә бар. Шуңа күрә монда теге сарылык ул бөтен газетта да бар. Дәүләткә бәйле булмаган газеталарны сары дип атадылар. Аның менә монысы сары, менә монысы нинди дигән аның аерым бер тасвирламасы да юк бит. Шуңа күрә сарымы, ниндиме икәнлеген белү өчен әнә заманында әйткән ниндидер теге ятсыз газеталар, алар сап-сары иде инде. Калганнарны мин әйтә алмыйм. Ул менә Лилия әйткән тормыш, безнең яшәешебез турындагы язмаларда, гыйбрәтле язмаларда, алар безнең тормыш, ул сарылык түгел. Мин дә әйтим әле бу нәрсә турында, бу сорау турында. Минемчә иң җитди газеталар улаймы? Менә безнеке, язмыш кочагы, Ясминә, безнең авыл гыйбрәте һәм гыйбрәтханә. Ни өчен? Чөнки без язабыз тормыш турында, мөнәсәбәтләр турында, ир белән хатын, гаиләдә балалар белән, хыянәт турында, хыянәт ничек булдырмаска, шуннан соң нахак сүзләр, без бит кешенең күңел халәте турында, кешенең мораль ягын яктыртырга тырышабыз. Чөнки менә гаиләсендә тәртип булмаса бит ул кеше сәясәткә барам, бармый, аңа кирәк түгел ул. Аңа татар халкының язмышы кирәкме, алга таба юк. Өендә тыныч булмаса, күңеле тыныч булмаса, йөрәге тыныч булмаса, кеше башка ир белән кызыксынмый башлый. Ул теге сарылык дигән әйбер ул уже узган гасыр. Андый понятиядән киттек бит, читләштек. Сарымы, яшелме, шәмәхәме, андый матбугат юк хәзер. Чөнки бөтенебез дә менә без татар телендә чыгабыз, чиста, сүгенүсез, матур, бернинди шәрәлек тә юк, каралык та юк, пычраклык та юк. Biz киресенчә мораль якларны яктыртабыз тормышның, дөреслекне, алдашу булмасын дип әйме, шул якларын. Шуңа күрә татар халкы дивана түгел бит, аны алдалап булмай. Сен аңа эшәкәбе язны, ул бүген укыйда, ихахайлап көләдә булгап очрау сенгә җитәң, кирәк түгел аңандай. Чернуха, сарылык кирәк түгел. Менә шул ялгышлыктан китегәле без шу бөтен. Мин угып карыйм да, менә сары газет нәрсә? Юк. Татар халкы үзе кайчып бетте бит улай бердән. Сарылык кирәк түгел. Мисал әйтеп китерәм, менә безнең адашкан мәхәббәтем дигән газет чыгадыр, татар халкы бит ул сарыктан түгел, мәхәббәт сүзеннән курка. Безнең менә без тикшереп караек, ничек адашкан мәхәббәтемнең тиражы башкалардан күпкә кимрәк язылу буенча. Оңладым мен 3 ел, 4 елдан соң оңладым чыгып килгәннән соң. Татар халкына столько шундай курка, уяла ул мәхәббәт сүзеннән дә курка. Какой анда башка куркынычрак сүзләр. Нәк шул мәхәббәт сүзеннән куркканга күрә, подпискасы уяла ул. Чөнки ул кайнанасы яздыра да өстәлгә кайтып киләчәк, аны бит малай күрәчәк ул мәхәббәт. Аңа сиңа ире хатыны яздыра икән, ире күрә дә, аңа сиңа хатын мәхәббәт җитмиме дип. Шулай битәшәк бит. Шуңа күрә без ул исемне алыштырдык, Ясминә куйдык, ул сразу күтәрелеп китте, бөтен күп кешенең оныклары, кызлары Ясминә, уларны якын итеп тә яздырды. Менә шулай. Шуңа күрә мин сарылык сүзен вообще кулланмыйм. Татар халкы татарча укысын, бөтенебезнең аудиториясе бар әйме. Безнеке дә, аларныкы да, бүтәннәр 5-нченеке дә. Күбрәк булган сайын яхшырак, ул безнең татар халкын ияләштерәбез, күбрәк укырга. Менә хәзер Facebook'та Исмагилова язды бит. Сабантуй белән көмеш кыңгырау тиражлар артты. Бекшеп, артсын, мин шатланып укыдым. Алар бит шушы балалар укыгач битендә, балалар еш, алар безнең яңадан безнең газетларны укый башлаячаклар. Үскәч, уже бер 2-3 елдан соң алар безгә киләчәкләр. Бер укырга ияләшкән халыкны ул көтеп кенә утыра, яңа газетларны сорап, әйдә бире җибәрегез безгә дип. Ул бит бер ияләшкәч кеше язла, шуя гомер буяннан соң. Шуңа күрә мондагы уйларга кирәк түгел. Татар халкы ул пычраклыктан үзе кача, үзе фильтровый итте. Ул бит бер язла, ул бер пычрак нәрсә чыккалады бит, без белеп торабыз бит, әйме. Ул бер язла, бер сатып ала да, шуннан соң уларны итмә, булай икән дип булга пычра. Татар халкы үзе тәрбияли ул шушы матбугат чаралары. Уларны кемне үтерәсен, кемне укыйсын үзе белеп тора. Кемне сатып алар, кемне безне ни өчен сатып алал? Чөнки алар күңелдән якын әйберләр күрә.
сатып алалы киосктан алған қазаны екінші ішінен барып іздей, біздің бүтін киоскларда бар газет. Оларын сатылып біткеш, оларын іздей, метролардан іздей. Чөнки ул белә бер ләззәт ала бит укыга шәйме, яңада шул ләззәтне кабатлап үзенең күңелен җылындырасы килә бит, карантин чорында бирәктә кеше белән сөйләшмәй бит хәзер. Ул газета белән сөйләшеп тора күп кеше. Ул безгә шалтырата бер шәһәр сәгать сөйләсәләр, ике шәһәр сәгать җылый сөйлиләр әйме. Кешене бит кеше күрми хәзер. Әлбәттә ул газета белән сөйләшә. Чынлап та Лилия, шалтыраталар, күп шалтыраталармы? Менә телефонны беззвучная куйдым, менә иртән ура торуыма әйме. Менә уж сезне сөйләшкә караганда не принятых ике вызов, менә рабочий телефон минем. Теге кыйынсыну дигән әйбер бар бит инде ул кешедә бездә, бер яктан караса. Юк, менә икмәк дип әйтәм, 40 минут бер шәһәр сәгать сөйләшәбез. Күп кешенең сөйләшер кешесе дә юк. Апалар әйтәрем, балаларга кайтмый, чөнки алар куркалар безне юктырга дип әйме. Балалар һаман бәйләнтә утыра алмыйлар әйме. Менә шалтыратар көне буе 10-шар, 15-шәр кешеләр сөйләшәм көнне. Менә шулай шаккатмал ул. Олар бит менә шушы гыйбрәтле вакыйгалардан үзләрен күрәләр, үзләрен укыйлар, үзләренең тормышларын күрәләр һәм шуннан менә шуның белән дә популяр. Ул гыйбрәт, тормыш гыйбрәтләре безнең гәҗиттә дә бар, башка гәҗитләрдә дә бар, ләкин алар да бездә теге тулаем басманың 16 битендә җәлеп итми ул. Һәрбер битнең үзенең теге бездә ул теге шикләнгән. Шуңа күрә ул сарылык түгел. Менә сарылык дип, сарылыкның билгесе бар аның, әлбәттә. Аның белән теге тырышучы ниләр бар. Әйтик, мин теге нитеп әйтәм инде, дорфа телдә мин аны әйткәнем дә бар. Артистларның нинди турысы киюен тикшерү, менә монысы инде сарылык. Аны артистлар үзләре дә мондый гайбәтләрне, нидер үзләре турында сүз чыгаруны үзләре дә оештыралар һәм менә журналистлар да шуңа булыша. Кем кемгә хыянат иткән, кем кайда ял иткән, нинди машина алган, нишләгән, фәлән иткән, төгән иткән. Хәзер алар сирәгәйде кебек, Илфат абый. Андай газеталар юк битме хәзер? Андай сәхифәләр бар, газетасы булмаса да андай сәхифәләр бар. Ул интернетта, газетада юк битендә. Газетада да бар. Бар. Илфат абый, сезгә хатлар күп киләме? Гомумән менә шуны шалтыратулар, ниләр? Сезне бит шулай ук гәзитегезнең күп өлеше хатлардан тораймы? Хатлар бик күп килә. Безнең бу бик зур табышыбыз, безнең дәрәҗәбез дип атыйм. Сүз уңаена гына әйтеп китим. Хәзер менә шушы көннәрдә сайтыбызны яңартып, яңа сайт эшкә җигәчәкбез. Һәм шуннан соң инде интернет киңлекләрен безнең әле теге сайтыбыз эшли, сәхифәбез, ләкин интернет киңлекләрен әле яулап алганыбыз юк. Кешечә. Менә дәүләт матбугаты бу яктан бик каты урысча вероломно дигәндәй бу максатта әйбәт эшли. Безнең кире элемтә, укучыларыбыз белән элемтә, безнең һәр шәмбе көнне турыдан тур элемтә, чөнки башка вакытта шалтыратып бик күп вакытны алалар. Күбрәк шул вакытта башка вакытта тыңлыйбыз, әлбәттә, гызерләрне. Шул вакытта шалтыратып безгә гызерләрне җиткерәләр, аннан соң кирәк булса килеп проблемалар, безгә бит проблема күтәреп киләләр. Аларның проблемаларын хәл итәргә булышырдан сорап киләләр. Һәм без булдырылганча ярдәм итәбез прокуратураларына, башка ведомстволарына эшкә җигеп, запрослар язып, теге һәрбер теманы ахырына җиткезергә, кем әйткәндәй, подкүлеш тапшырырга тырышабыз. Һәм хатлар бик күп килә. Ул хатларда моңзар бик аз. Менә үзләренең мәкаләләрен, бүгенге вазгыятькә фикерләрен, менә кичә генә әле хатлар белән эшләүче кыз, без һәр атнаның сишәмбесендә генә очрашып алабыз редакция белән. Менә бер кычак, бер сумка хат күтәреп китте. Атна саен 10, 15, 20 дана хат алабыз. Кеше хат яза. Бушта мөгаен шушы безнең гәҗитләр белән планын үти торгандар. Бу безнең байлыгыбыз, бу безнең горурлыгыбыз. Һәм теге беренче сорауың әйләнеп кайтмый, син теге төрле халыкларда дигәнең бит. Менә башкортстан безнең тираж күбрәк Татарстан белән чагыштырганда. Менә шул ук язмыш кешегә карагаймы? 70% шунда Башкортстанда безнең подписка. Шуңа күрә Татарстанда ничектер халык әзрәк туйганмы шикелле, монда күбәйеп безнең заманда. Шуңа күрә менә без шундый тенденцияга күзәтәбез. Башкортстанда безгә шалтыратулар да күбрәк, бик актив. Андагы татарларга түгел, башкортлар да шалтырата, безгә язалар, башкортча хат язалар да без аңа тырышып шуларны бастырабыз инде. Шипши башкортлар шалтырата, менә сөйләшәбез. Мен әйдем, кайбер сүзләр аңлайбыз да бит инде. Алар менә яратып укыйбыз, яздырабыз, нәрсә дип. Менә башкортларда юк дип әйттең бит син. Алар татарча гәҗит укыйлар, чөнки татарчалар укыйлар. Татар миссионерлары булып чыгасыз әле сез. Башкортларның да бик яратып татарча укыган кешеләр бик күп, шундый кешеләр башкортлары. Андагы татарларны әйтмим дә инде, әйтәм бит, безнең подписканда күбрәк
Анда вообще молодцы, халык шалтыратарда хатта языштар, иң күбе шунда Башкортстанда безнең. Ирек мәйданы гомумән анда аерым гәзит чыгара башлады ишт Манзара дибейме анда. Һәм аның да тиражы артып бара аның да. Россия регионнары белән чагыштырганда иң зур тиражыбыз Башкортстанда. Әйе, анда халык ничектер бик активрак Татарстан халкы туйганмы шунда әзрәк нәрсәме яларын кабаттан кайтарга кирәк бай безнең татар халкын Татарстанда. Шуңа күрә без үзебез монда күрсәтергә тырышабыз нирәк. Но монда заманда күп чыгып алды бит. Башка җирдә туктатылгач Татарстанда бер заман бөтен гәзитләр шунда чыгып алды да. Шуңа күрә халык туйганмы шунда нәрсә пресыщение дигән әйберме белмим. Моның сәбәбе дә бардыр, чөнки менә без мәсәлән үзебездән чыгып әйтәм, башка газеталарда да бар, шул Ирек мәйданында анда бу әйбердән тырыша инде. Без мәсәлән татар башкорт проблемаларында тырышабыз, бер акцент ясарга, аны хәл итәргә, аны шул хакта язарга. Шуңа күрә анда бит татар башкорт мәсьәләсендә проблемалар шактый кискен һәм ул мәсьәләдә татарлар үзләрен кыерсытылган итеп хис итә. Һәм алар бездә ничектер Казаннан яклау да өмет итә. Һәм шул сәбәптә бардыр. Һәм алар үзләрендә Башкортстандагы чыгучы матбугат чараларында күрмәгән әйберләрне бездә күрәләр, бездә укыйлар. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без татар гәзитләре хуҗалары Илфат Фәйзрахманов һәм Лилия Сөнгатуллина белән татар матбугатына язылу турында сөйләшәбез. Менә бүгенге көндә без әле сөйләшеп утырабыз, тиражлар әйбәт кебек, ни кебек, үсәбез кебек име. Ләкин яшьләр барыбер гәзит укымый дигән әйбер бар. Ләкин шул ук вакытта яшьләр үсә һәм олыгайгач бәлки алар да гәзит укуга кире кайтыр, күчәр. Ләкин татар теле белүче булырмы дигән сорау туа. Бүгенге вазгыятны да мәктәпләрдә татар теле бетерелү вазгыятында исәпкә алганда ничек уйлыйсыз? Мин чынлап та хәзер гәзитләр алдырам, минем яшьтәшләрем гәзитләр алдыра башлады. Безгә менә 40 яшь тирәсе бит инде. 35 яшьтән арткач инде гаиләгә, балаларга да алдырабыз, нигә дә алдырабыз. Менә минем оныкларым 4-5 яшь, 7 яшь, анда алар телефонда инде. Мин белмәгәнне беләләр. Алар телефоннан чыкмый, шуңа күрә телевизорда карамыйлар. Ләкин зәвык дигән нәрсә бар. Менә минем әлбәттә бала үстердем. Өчесе дә зурлар инде. Улым китапларны укымады дип әйтергә мөмкин. Аны мәҗбүр итеп булмыйдыр. Менә 2 кызым, әле дә алар калын китаплар укыйлар. Ләкин рус телендә. Татар телендә китаплар алып кайтам, ләкин укымыйлар. Берничә авторны укыйлар. Мәсәлән, Нәбирә Гыйммәтдинованы мин бөтен томнарын алып кайтып, хәтта хатыным мин әллә ничә тапкыр теге кайбер томнары әллә ничә күрәбез дә алабыз. Ул да алган була, мин алган булам. Менә шушындый китапларны укыйлар. Мин үземнең әйберләремне, проза әсәрләремне имрече кызларыма укытам. Аларның ялагайланып мактауларын карап торам, кырыйдан гына күз кырыем белән ошыймы, реакцияләре нинди. Менә аларның яшьләрне җәлеп итә торган әйттемчә әле менә бакча башына әйләнеп керергә кирәк дип. Яшьләрне җәлеп итә торган әйберләр иҗат итәргә кирәк. Ләкин бүгенге шул ук әдәбиятның да, татар телле әдәбиятның да, шул ук вакытлы матбугатның да проблемалары җитәрлек. Теге сай юзү әйтимме, сәясәт булсынмы, башка мәсьәләләрдә. Әлбәттә менә Лилия әйткән ул теге тормыш хикәяләре, тормыш ниләре, Зифа Кадирова бит әле менә шул авторларыбыз кебек язулар, хикәяләр бик күп. Менә бу тормыш хикәяләре дигәннән бер нәрсә генә читкә китеп булса да әйтеп алыйм. Иң беренче татарча сериалны безнең гәҗит башлады. Аерым сәхифә нитеп һәм укучыларыбызның хикәяләрен бастыра башладык. Укучыларыбыз арасында шул кадәр мавыктыргыч хикәяләр язучылар бар. Алар инде язучы теге китаплар чыгарып йөрми. Менә шушыннан инде күреп Ирек мәйданы акчарлак һәм менә шушы гыйбрәтле язмышларның нәрсә икәнлеген аңлап, халыкка ихтияҗ барын, ул бик кирәк әйбер, чөнки аның гыйбрәт ала ул, үзенең тормышын барлый, нитә. Әле бүгенге яшьләрнең аның теге гәҗит укырга теге атлыгып тормавы, аларның әле әти-әни кайгыртуында, әле тормыш күрмәүләрендә, әле рәхәттә яшәүләрендә дә сәбәп булып торалар. Әле ул теге очрашмаган, тормыштың гыйбрәтле мизгилләре белән очрашмаган. Аннан соң укый башлыйсың. Менә Лилия әйтәч, хатлар да күп дип. Ул бит, мәсәлән, минем эшемдәгесен мин бик сирәк кешегә, әле андый кеше таба алырмы микән сөйли алам. Ул менә Лилиягә сөйләде дә, Лилия бит белән таныш түгел, ише бушанды. Лилиягә хат язды да, ише бушанды. Менә шуңа күрә
Бу ихтыяжны нишләп без файдаланмаска һәм бу ихтыяж бит халыкка ярдәм 100,000 тиражлы матбугатның булуы ул безнең укучыбыз һәм татар телен саклау дигән сүз. Әлбәттә татар теле калырмы дигән мәсьәлә ул әлбәттә сорау алдында, ләкин вазгыять минемчә гел болай гына бармас. Бик күп законнар кире үзгәртелер дип уйлыйм. Артыгын әйтергә ярамый. Менимчә болай. Менә безнең тарала бит, менә безнекен генә әле башкаларын шутлаганда 78 мең генә бүгенге көндә. Ул газетлар килә бит, өйгә килә дә, алар өстәлдә ята, алар киштә дә ята. Ул әбиләренең, бабаларының, ата-әнисенең кулында. Һәм аны яшьләр күрмиме инде? Күрә әлбәттә. Күрә, күзенә күреп тора аларның. Татарча язылган икән күреп тора, бит өстәлдә ята, алар күзе бер кочак алмаса, шәй эчкәндә бер күреп ала уланаймы? Телевизор карап туеп, пультны ыргытканда булса, кулына электиреп ала бала. Күрә уланы 10 җөмлә булса да укып ала ул тиз генә, әйме? Икенче юлы 15 җөмлә укый, анасы 20 җөмлә укый. Аһа, кызык икән бит бу. Анда бит эшәк нәрсә юк, күреп ала ул кызык. Шулай бергә яңадан ияләшә. Һәм шул ияләшү әкренеп, ул бит татар телендә язылган. Шул ияләшү аны ияләштерә. Яңадан газетларга, журналларга ияләштерә. Шуңа күрә балалар да, яшьләр дә бер кая китмиләр. Барбыр укуга, ул бит татар кешесе генетически уларны ияләшә. Китабына да татар сүзенә әйме, гәҗитенә дә генетикта салынган уларның нәрсәләр укырга кирәк дигәндер яңалыкка һаман омтылыш. Татар кешесе бер кая китми, укыйча. Шуңа күрә әле ул сәясәт белән кызыксына башлагач, сәяси газетлар укый башлыйчак. Чөнки ул бер мәртәбә бер инде начарлык белән очрашты тормышта, әйме үзенә теге несправедливость дигән нәрсә белән. Шунда ул сәясәткә уже омтыла башлыйчак. Гаиләсендә или җегет белән кыз әйткәләштеләр ди, шунда уже тормыш турында ул безнең газетларны укый башлыйчак, әйме? Укый. Яшь кыз, например, кияүгә чыкты ди, аерылышты ди, кайнанасы белән әйткәләште ди, шунда ук бит күңеленә нәрсәләр өметләнә башлый. Ул һаман җыллык эзләп газетка үрелә, китапка үрелә, укый, бер кая китми кеше. Татар халкы шуңа күрә яшьләр укымый дигән нәрсәгә мин гомумән көлеп кенә карыйм. Ничек кенә укыйлар әле. Ул бит инде менә мисал иттереп менә безнең WhatsApp-ны гына карарга булаймы? Менә сораулар анда язалар, русча булса язалар. Я от бабушки, мин әбикәйнең сорауы буенча диләр, әйме? Менә монда шушындый телефон чыккан иде, менә миңа әйтеп бирегез, әби сорый. Менә бу әйберне хәтта WhatsApp-ка төшереп җибәрәләр. Менә әби язган иде, шушыны бастыра кушты дип, әйме? Ул бит уже элемтә. Менә анасын бер җегет һаман яза электронкада, менә бабай инткән иде. Әйберләрен бастырганда Word-та инде электронкадан җибәрә, менә моны бастыра кушты дип. Бу элемтә, алар бит уже ияләшәләр, менә газетлар аралашуга һәм монда җавап бирәләр икән. Монда әйберне бастырып була икән. Яңадан берничә елдан соң кире әйләнеп кайта яздыра башлый. Аны әбисе үлсә, бабасы үлсә дә, алар гаиләнең гадәте буенча, традициясе буенча шуны дәвам итәләр. Үзләренең балалары, урта яшьтәге балалары яздыра башлый, әйме? Анасының алга табан үзләренең балалары, ул бит элемтә шундый. Шуңа күрә мин бердә аптырамыйм. Бетәбезнәсе татар халкы һәрвакытта укыйчак. Шуңа күрә менә бүгенге көн шуны күрсәтеп тора. Әз генә кыенлыклар белән очрашса да татар халкы шундый укырга ябырыла. Шуңа күрә тиражлар арттыра менә бөтен газетларны менә хәзер. Һәм бу аның үзенең саклануының бер чарасы да булырга мөмкин, әйме? Күңелен юата шуның белән, ничектер шуннан рәхәтлек таба, шуннан тормышка ям таба, көч таба. Ул әллә кая башка халкы шикелле нәрсә арак эчүгә ябышмый бит, әйме? Шунда ул үзенең сагышын газетадан, журналлардан, китаптан эзли башлый. Шуңа күрә ул аудио китапларны сөйләрдә менә безнең үзенең балаларында әйтәм мин, теге татар телен битсен инде алар күреп торар, менә әтисе бит үчрәйтләйме? Мин дә шушында без бит бөтен җаныбыз тәнәбез белән көне-төне йоклан торам, мин кабызам шунда. Алар безнең балалар күрмәм, безнең ишә ала бит инде. Алар күреп торалар, татар телдә безне ашатучы икәнен күреп торалар. Ул безнең ипиебез, әйме? Безнең ипиебез. Мин нәкъ сүзне кабатлыйм. Менә улым, кызым, менә без шушы машинада йөрисеңме син? Ул безнең татар теле белән эшләнелгән, шушы газетлар белән безнең көне-төне эшләнгән ипиебез. Менә син мотор кием кидеңме анда, или менә без диңгездә yüzүп йөрибезме? Ул синең татар теле сине ашатучы, чөнки шул татар теле хисабына менә шулай мотор яшисең син дип әйтәм. Алар күреп үсәләр, әлбәттә татар телен яратлар, хөрмәтләр, шуңа күрә. Ул теге йотлыгып, шумып, китап гәҗит укытар түгел инде, әлбәттә хәйр яшьләрен башкачарак. Ну бит алар күреп торалар, күңелләренә салына бит, рәхмәт хисе шулай бер. Һәм алар аннан бер кая китмәшәкләр. Мин аудио китаплар тыңлатырга тырышам машина барганда, татарча. Ана һәр бик шәп әйберләр бирә башладымы? Нәшрият аудио. Ул бит ничек булса да татар сүзе язмачамы, или тыңлап ничектер кирегә тиеш. Һәм кирә дә бер кая китмәй. Шуңа күрә минем өметләрем зурдан.
пессимистрак бу мәсьәлә карашта, мәсәлән, Лилиядән аермалы буларак, дөрестән дә менә очрашкан вакытта әйтүчеләр бар, теге шәһәрдән кайтып, авылда әти-әниләре, анда әби-бабайлары безнең гәҗитне җыеп барып, кайткач, менә миңа укыта, менә монысын бу төшен укыды, менә бу мәкаләне укыды, менә монысын укыды дип күрсәтеп, миңа выжимкасын гына укыттыралар дип әйтүчеләр бар. Ләкин аларның балалары, мин 4 онык үстерәбез. Һәм менә өлкән кызым хәзер 5нче класста укый, анысы татарча бик татар кызы. Аннан соң улымның улы 7 яшь. Башта балалар бакчасына да йөрмәде, татар телендә ачылды теле. 3 яшьтән, 4 яшьтән идә татарча, гел татарча бездә, татарча закон, бездә татар теле дәүләт теле безнең идә. Кичкенәдән балаларым өйрәнеп үсте, әгәр дә урыс сүзе кысылса сөйләмнәренә, минем колагым сызлый башлыйдыр ие. Алар шуңа ышана иде. Менә ой колагым дип колагыма ябышадыр инде, аннан башта ышаналар, аннан көлделәр һәм шулай кирәклеген аңладылар. Менә шушы Мөхәммәд улым татарча ачылган тел 4 яшьләрдә, ул шул 5 тулганда гына бакчага йөри башлады. Бакчада гаепле түгел, телевизор гаепле булды, ул вакытта телевизор карыйлар иде. Урысчага өйрәнде дә бетте. Хәзер минем белән татарча сөйләшергә тырыша. Нишләп татарча сөйләшмисең? Аңламыйм. Менә бу балалар әлбәттә Лилия безнең гәҗитләрне укыр дип мин өметләнмим. Илфат абый, сезнең бу бит инде гаилә бизнесы, сезнең балаларыгыз катнашамы бу гәзит чыгаруда? Улым минем дизайнер, калган балаларның үз эшләре, хатыным да үз эше. Улым миндә эшли, дизайнер, теге аларның бу әйбергә кызыксыну, язу теләге, нияте юк, һәм мин бу мәсьәләдә кызыксынмадым да. Улым минем журналистиканы тәмамлады. Минде ахыр чиктә үзе теләгәч кенә мин ризалаштым һәм аның бу нияте белән, бу теләге белән мин аларның журналист булуларын теләмәдем. Чөнки журналист хезмәте ул ничек дип әйтим, тәүлеккә 25 сәгать уйлый торган, 25 сәгать эшли торган, ничектер менә гел баш эшли торган, ничектер ял булмый торган эш ул журналистика. Әгәр дә мөмкинлек булса, яңадан һөнәрләр сөйләү турында мин аны сөйләмәс идем. Сез менә үзегездән соң безнең гәҗит язмышын уйлыйсызмы дип әйттем инде. Әйе, бу сорау бик актуаль, бик четерекле. Мин аны үземнән соң гына дип уйламыйм. Миңа авырырга да ярамый. Миңа үләргә бигрәк тә ярамый. Менә травмалар алдым, операцияләр булды. Кискенә шул операция ягыннан да мин калдырып китә алмыйм. Безнең кадрлар кытлыгы Лилия минем белән килешер. Ул Лилиядә дә шулай. Шулай. Ирек мәйданы белән сөйләшәбез без. Бу бер дә дөрес әйбер түгел. Безнең эшне дөрес оештыра белмәүбез микән, ничек микән әйтә алмыйм. Или шан кешеләргә башкаларга теге бик вакчылык микән. Мәсәлән, мин корректорлардан соң да газетаны, полосаларны укыйм. Корректор минекен укырга тиеш. Миннән соң гына ул иң ахырда укырга тиеш. Ләкин мин корректордан соң да укыйм. Чөнки ничектер алай күңелем тынычрак. Шуңа күрә ышанып та җитеп бетеп булмый торгандыр инде ул. Бу миннән соң мин әлегә бүгенгә мин үземне алыштыра ала торган кеше берничә вариант алып карадым, барып чыкмады. Атна сайын 1-2 кеше эш сорый. Мин яза беләм микән дип миннән сорамый ул. Күп акча түлисең дип сорыйлар. Мин телевидениегә эшкә килгән вакытта 87 елда мине чакырдылар. Минем хезмәт хакым күпме була икән дип сорарга оялдым. Булдырамы дигән нәрсә бүгенге көндә, бүгенге кадрлар мәсьәләсендә булдырамы дигән сорауны үз-үзләренә кую мәсьәләсе онытылды. Проблемасы бу әйбер. Бүген бик каты кеше эзлим бу мәсьәләдә. Менә берничә вариант бар. Мин ял итәргә дә китә алмыйм. Ял иткәндә дә компьютерда утырам мин, шушы полосаларны укып, больницада да шуны укып ятам, врачлардан качапса. Менә шулай яшәлә. Лилия, сездә бармы журналистлар белән? Ничек, кемнәр яза анда? Һаман шул бер гаилә эчендә кайнашабыз, нәкъ шулай Илфат абый әйтмешли. Чөнки ул кеше ышанулы безнең берничә хезмәткәр дә бар инде, корректор. Ну, ләкин дәге чынлапта безгә шалтыратучылар, язучылар күп. Беренче сүзне шулай башладылар. Күпме түли аласың, шулай башладылар сүзне. Мин аларга шунда әйтәм, ой кызганыч дим, теге кызганыч, шу сораудан башлангач безнең барып чыкмый ниләр. Мөнәсәбәтләр, хезмәттәшлек барып чыкмый нишләптер шундый кешеләр белән. Менә берничә авторыбыз бар безнең, әйме, ул нәкъ шул җөмләдән башламаганнар ие.
Шул җөмләдән башламаган кешеләр белән әйбәт эшләп китәбез без шәптер. Мәйтәм менә шундыйрак зря шул сораудан башлаган дип менә кызганыч дип менә. Чынлап та барып чыкмаган кешеләр белән хезмәттәшлек. Ну, барыбер кешеләргә ышанырга кирәк, ләкин барыбер корректор артыннан нәкъ шулай укыйбыз. Әйе, чөнки ул барып кала тегеләйдә, былай да хаталар, вакыты хаталар кара, калганы кул селтәйбез дә яра, башкаларны укучыларыбыз табар әле дип җибәрәбез пишәткә. Аны вак мәсьәлә. Куркыныч хаталар калмаса, ул газета булгалый. Күп түгел инде әлбәттә. Газета бит инде барыбер менә бөтен шәхси газеталар тотарда ул гаилә эшлендә, гаилә бизнеслары, Акчарлакта, Ифатабида, бездә, әйме, Раифларда ул татарлыкның минемчә әйме, ничектер сәүдәгәрлегеннән килә. Менә син әйттең бит әле теге башка милләтләрнең әсәре дип. Ул газетаны чыгаруга түгел бит, аны сата белергә кирәк. Татарның монда шагыла сәүдәгәрлеге. Һәм ул сәүдәгәрлек именно шундый татарда ул кланыбыз дигән әйбер бар ул. Ул теге безнең сәясәттә дә өстәдә әйме, бездә дә, ул менә бездә нәкъ шуның дәвамы гына ул шундый. Кланыбыз. Һәм ул начар әйбер түгел. Нишләп бу гаилә эчендә кеше бер-берсен белеп, бер-берсенә безгә ышанучан кешеләр һәм бит ул акырып та аталсын үзенең кешеңә әйме, һәм без бер-беребезнең сыйфатын белеп шулай эшлибез. Менә ул бит башланып киткән ул белән мин кайнана гомер буе эшләгән журналист әйме, Сарман район гәҗитендә Райхана Мирсаитова әйме. Ул бит үзенең малаен шулай итеп тәрбияләгән әйме, сеңдереп менә үзеңнеке шул сәүдәгәрлеге әйме, менеджер бит татар гәҗите чаргана түгел, сота. Менеджмент. Шуңа күрә мин әйтәм, бүгенге татар гәҗитләренә менеджмент җитмәй. Менеджер сота, сәүдәгәрлек просто. Чыгарынга түгел бит ул. Менә мин язып утырам да аны бит сатырга кирәк. Ул бит ул сот күрсәтә белергә кирәк. Монда уже реклама, пиар, монда бөтен нәрсә өстәлә инде. Әйме, әлбәттә менә мин кайнана уже идеясы белән малайын сеңдергән. Анмый малай шул менә минем ирем әйме, ул учредитель безнең гәҗитләрнең. Ул уйлап чыгарды нигез салучы. Менә мин гомер буе журналист булып эшләгән Татарстан эшләрендә әйме. Мин бит инде аны язып кына үзем кая урамга чыгарып силкеп сатып булмый бит. Шуңа күрә ул аны ирем учредитель шу бөтен гәҗитләребезнең ул нигез сала, ул эшли оешмалар белән, почталар белән без язабыз. Минем апаем, бер туган апаем әйме, бөтенебездә. Димәк, менә бөтенебездә шу бер хоман гаилә эчендә кайнашабыз, бер-беребезне аңлашып, и башка кешеләрне эшкә алабыз икән без ул барды фақат тикшереп, эшләп, үзем белгән кешеләр белән шайтырып. Һәм мин юк булмыйсың белән дип әйтергә курыкмыйм мин. Чөнки вакыт юк безнең кешене итеп утырга. Ул кеше шундук ияреп китә икән, язган кеше шундук электрондан тутыра улаймы? Мин шундук әйтәм, син барасың безгә юкмы? Әйме. Һәм юк дип әйтергә курыкмыйм. Аха, син усал икән дип үпкәләп йөрүчеләр дә бар. Аны бит инде инде утырып булмый бит инде теге һәрберсе белән теге итеп көйләп итеп җайлап утырып без аңа вакыт юк безнең Илфатта әйтмеште без көне төне менә кабызам суммый безнең суммый без ялда да шул әйбер сүрәп йөрисең әйме диде укырга кирәк тикшерә ул безнең тормыш рәвеш чөнки аннан чыгып булмый уже тиен шикелле бер кергәч әйләнәсең ул безнең бәйрәм юк мин 31 декабрь кичке 8дә сүндердем менә шулай 1 январьда кабыздым мин ул безнең суммый менә тиен чөнки ул безнең тормыш рәвеше эш дип кенә карамыз бит ул кешегә түгел үзеңә эшлисең көтеп торалар. Без бит 3-4 кешегә эшлибез. Без бит башка редакциялар коридор тутырып эшләмибез, әйме. Шуңа күрә ул безнең бәядә чагыла, безнең бит офислар юк, без җыккан торабыз, нидә эшлибез, әйме, облакта эшлибез. Фермер баласы әйткәндәй армиягә баргач, ой рәхәт, иртәнге 6-га кадәр йоклыйбыз дип әйтә. Иә, син компьютерны сүндереп китәсеңме, үзең белән ноутбуклар күтәреп бирмисеңме берәр кая барганда? Диңгез буенда утырабыз, ни белән, ноутбуклар какой, менә Анапада быел әйткәнек, сүнме, гел үзебез белән газетаны шуннан җибәрәбез. Лилия, ул каннан килә торгандыр. Менә синнән сөйләгәндә тыңлап утырдым. Иваным Камил, син мирзалар тукымыннандыр. Минем турыдан-туры шәҗәрәмне ясап бирделәр. Шәҗәрәм 1300 елдан башлана. Башта Иван Грозныйга кадәр би дип аталганнар бабайларым, аннан соң мирза булганнар. Менә революциягә кадәр мирза булганнар. Ул барыбер да менә шушы ан чыга торгандыр. Алар бит бүгенге спекулянтлар булмаган. Алар өчен теге меценат, шундый яхшы кешеләр булганнар, теге мәчетләр, ниләр салдырганнар. Менә шуңа күрә бездә бүген әлбәттә бу бизнес, ләкин үзебезнең шәхси бизнес, ләкин нәрсәдә булса яшәргә кирәк бит. Ләкин бу безнең файдалы эшебез, безнең милләтебезгә, халкыбызга хезмәтебез һәм тарихка кала торган хезмәтебез. Бая әйтергә онытканмын икән. Безнең гәҗит бит ул шулай ук безнең гәҗит кенә түгел, аның да
тагын ике баласы бар. Берсе сәламәтлек турында гына сөйләүче, мин медицинадан теге ерак китә алмадым, барыбер да теләгем итеп мин халык медицинасы, башка медицина теге бик күп китаплар укыйм, врачлар белән хайран гына теге кайчагында сөйләшеп китәм дә. Әне беләм, менә үзем баштан аяк үзем эшләгән Шифалы гәҗит дигән гәҗит бар. Аннан соң шулай ук гыйбрәтле хәлләр, шушы маҗаралы хәлләр, хикәяләр гәҗиткә насыйп итми, серләр гәҗите бар. Алар да тиешле бер дәрәҗәдә баралар, теге аларны артык яктырткан да юк. Шуңа күрә без халыкка менә төрле яклап ярдәм итәбез, аларга хокукларын якташырга, аларны булышырга, аларга ничектер ярдәм итәргә тырышабыз. Теләктәшлек күрсәтү. Бизнес, ләкин шул ук вакытта татар бизнесы, татарда акча эшләп була торган әйбер. Зур рәхмәт сезгә шушы сөйләшү өчен, Илфат абый, Лилия ханым. Сезгә шушы авыр эшегездә зур уңышлар телим. Укучыларыгыз артсын, сыйфатлы укучыларыгыз булсын. Сау булыгыз. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булып. Рәхмәт. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында һәм шулай ук Яндекс.Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.